ممكن مهرب Нет, я сужу. نهض قرية غير هليا لاغن Есть лево. مناهض أمانتن حرمتلي قارت كشهي وتنده ما شو يشترن ونياب ترونا هذا زمجد جلال رود Уня келейін да, е? هذا وذيك دنيا هذا عيق ترغد هذا وايدر ده أنتي ما جمنا نقولنا هذا Сихырлап. هم هذا هذا كمان تنورت ترى Опс, түшірәксі аумағады. Мен башкері Москва. Уратары, то есть. مكتبته ورطة ونياوي نصر ونياغان كشلر دغيا ترغين هذا شوي Шулай, әлбетте мен пойлай насар ойнай тұрайым, шыға келмені бартаға тұрайым. هذا نيما ولاي هذا أيشترو وينده نصر لوي تاعد بث бар قرقب ташлай Команда был команда дуслык, мин команда Сибаюттары был Баймак, был дуслык, был Берги, бында солянка сборная. Дүргүн генә әйткәндә, менә бүген һезгә менә повезло. Чөнки безнең бөтен игроклар килеп үтә алманы. Мәскәүдән күп алмыйк нәрсә уларга иткәндер. Китик. Үдебездәкеләрдән алайык. Айнас. Бүген волейбол бик кызыклы бара бит, кем белән баң тора нима уйлыйһың? Ну, в смысле, нима уйлайым. Бик яхшы, ошондай турнир оештырганга. Былтыр бит турнир булмады. Быел менә командалар күп, уенчылар күп. Бөтәһенең дә бешеный напор, бешеное желание играть, побеждать. Вот. Шулайрак оештыручыларга бик зур рәхмәт. Менә Мәскәүдән кунактар килде. Матур итеп уйнап бергән булабыз. Вот. Тагын бер нәмә өстәп әйтер һүзегез бармы? Бәлки сәлам әйтерһегез. Мен үземнең сәламымды Назифа Исәнбаевага әйткем килә. Азамат Мырдабаевка, менә Мәскәүдәргә, менә шулай матур булганга, әйе. Әйтегәнне кисәгә бер кешеләр менән нитеп йөргәнне, шунда ниттерне, шунда булыла куйды. Шулай. Шул нәмә әйткәндән соң нәмә булмады ул. Әйтегән нәрсәне нигә мәсәлән әйткән булды. Шуңа кайтып та әлимешне докторасы кема шуңа фронтыга булай ернек тә кайттык. Шулай булды. Шуан һуң менә нисек менә шулай килеп сай. Ну, без тырыштык. Һәм шулай актарып сыгардык, шулай килеп сыкты. Мия пишнеме бүлешегез. Рәхмәт. Оператор ашайм. Ярый. Ошоңман бөтте бер шоң не килгәйник. Тәдгәле футбол бик охшайм. Әйе, күңелле. Охшай. Егеттер тақырып куйдыгызмы? Егеттер мен хоккан той булмай. Сәлам, Илсаф. Һез яңгына уйнаныгыз, уен нисек барды? Шуны һөйләп үтәң. Уңыштар һезгә. Картайга да килеп йөрүгез, һезне көтәләрдер мугаен. Рәхмәт, әйе.